Казанның 16 паркында яңа елга әзерлек бара. Кайберләрендә шыршыны куеп өлгергәннәр инде, кайдадыр әле эшнең кызган чагы. Барысы да 20 декабрьгә тәмамланачак. Һәрбер паркны быел төрлечә бизәргә тырышалар. Мәсәлән, Эляцкой бакчасының тарихи фонтаны янында төрле шарлар барлыкка киләчәк. Урицкий паркының каналлар өстеннән гирляндалар сузылачак. Ә инде Горький паркының төп аллеясы буйлап 200 йолдыз яначак. Быел бәйрәм чаралары кечкенә паркларда да оештырылачак. Шәһәр буйлап музыкаль сәхнә йөрүе көтелә. Актив ял яратучылар өчен 78 хоккей мәйданчыгы, 12 чаңгы базасы, 18 шугалак эшләячәк. Саклану чарасының яңа төре дә каралган. За 15 минут. Һәр сәгать саен без тимер аякларны арендага бирү бинасын 15 минутка ябып җилләтеп торабыз. Шул ук вакытта дезинфекция үткәрү дә каралган. Казанда 140 меңнән артык сабый кыш бабайдан татлы һәм бушлай бүләк алачак. Сүз бакчага йөрүче, башлангыч сыйныф һәм авыр хәлдә калган гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар турында. Моның өчен бюджеттан 33 миллион сум акча бүлеп бирелгән, ә президент чыршысын 8 мең талантлы бала тамаша кылачак. По рекомендациям Роспотребнадзора. Роспотребнадзор тәкъдиме буенча быел балалар белән әйлән-бәйлән үткәрелмәячәк. Бу турыда онытып торабыз. Яңа ел тамашасы спектакль рәвешендә оештырылачак. Балаларны исә 60 яшьтән өлкән булмаган бер кеше озата баруда каралган. Праздничные площадки. Бәйрәм мәйданчыклары һәрбер районда, мәктәп территорияләрендә булачак. Без һәркемгә дә яңа ел кәефе бүләк итәргә тырышырбыз. Бу яңа ел дөрестән дә гаилә бәйрәменә әверелер мөгаен. Яңа елга тагын бер бүләк Санкт-Петербургтан күчмә театр килә. Аларны Казан урамнарында 28 декабрьдән очратырга мөмкин. Яңа елга санаулы көннәр калып бара, иң мөһиме саклану чараларын үтәп, үгез елын сәламәт килеш каршы алу. Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.